Татар халкы арасында иң популяр галим кем дип сорасалар, мин бер дә икеләнмичә Индусова Тахиров дип әйтер идем. Сез ута галим генә түгел, сез гади тарих шигыры түгел, сез сәяси тарих ягы шигыры түгел. Сез менә кайсы яктан килеп карасаң да тарихтан төрле төрле төсләрдә күрә белә торган кеше. Сез әдәбият тарихында шулай яхшы беләсез. Сез музыка тарихында беләсез. Милли тарихында яхшы беләсез. Ул чын тарихчы бар дип бирә шуларны бөтенесе бергә туплаганда гына инде улы тарихчы була торгандыр. Татарстанда гада бәйсезлек турында декларация кабул ителгән икән. Бунда сезнең көрәшегез искиткеч зур. Әгәр дә сез булмаган булсагыз, белмим, безнең сәяси язмышыбыз, республикабызның язмышы кая таба борылып киткән булыр иде. Сезнең эшләгән эшегез республика өчен, Казан университеты өчен, академия өчен, тарих институты өчен. Менә үз гомерегездә шундый яхшылыкны бер кире кайтсын. Тарихта тирән мәгънәле эшләр, тирән эзләр калдырган өчен. Когда мы говорим об исторической науке Татарстана, мы всегда сейчас, наверное, первым вспоминаем имя Индуса Рязаповича Тагирова. В прошлом году наш Институт татарской энциклопедии и регионоведения подготовил к столетию Татарстана несколько изданий юбилейных. Одним из этих изданий была книга «100 политических деятелей», и мы очень долго спорили, кого включать список этих 100 политических деятелей. Кандидатура Индуса Рязаповича ни у кого не вызывала сомнений. Тот человек, который в значительной степени повлиял не только на политику, сегодня говорим про политику, в значительной степени повлиял на общественную сферу и на идеологическую, на культурную в том числе. Поэтому я от лица публицистики, от лица тех, кто публикует не только научные труды Индуса Рязаповича, но и публицистически говорю, что это действительно великий человек, который делает нашу республику каждый день.